Как ты будешь отвечать-то? Тот сам эскәүләре яңа. Сыймас идең киң дөньяға, малыңа мәғрур булып. Даже в тюрьму сыярсың, тотсам эскәүләре яңа. Диптіріп үрдің тәтәйләрдә театрны сүгіп, нет, князь, постой диярләр тотса мәскәүләре яңа. Әйләнәңдә әйләнеп йөргән мұнафиқ муллалар, әйләнеп тә қарамаслар тотса мәскәүләре яңа. Бәл, яшьләр өстемнән донос иткәндә яхшы дусларың, үзеңне үк яптырырлар тотса мәскәүләре яңа. Бәл, хәзерге дөнья кәфир белән сиңа җәннәт әле. Тик мөэминә зиндан булыр ул тотса мәскәүләре яңа. Тыңламасаң бу нәсихәтне язуым бушка фәкать. Тик эш үтәр бит тыңласаң да тотса мәскәүләре яңа. Җитмәгәнме бер хатын, 3-4 хатын асрау нигә? Бер хатынга зар булырсың, тотса мәскәүләре яңа. Тра-татар, уйкудан тиз тра-татар, тра-татар, баш күтәргән бар татар. Үтте төннәр, ай баттар, шулпан калкыр, татар. Тра-татар, ди сайлы тартар, тур, гыйльмә рәхбәт сал татар, итсин шуны ал татар, корсын туплар мәктәпләр, безнең арсенал татар. Надан булур әр татар, аңғар дөнья тар татар, алсаң өлеш һәр фәннән, бәхтең булыр яр татар. Курыкма зинһар, аздырмый һәр бер тар шалбар татар, һәр бер аг башка алданмас, һич шиксез алдар татар. Төр тартыш тиз бар татар, төр селкен кузгал татар.